Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасы урын алды. Район яңалыклары белән сезне мин Гөлназ Вахитова һәм безнең иҗат төркеме таныштырыр. Алар хакында кыскача. Урып җыю кампаниясе тамам. Районыбыз аграрийлары аны вакытында һәм нәтиҗәле башкарып чыкты. Тукай кайтты Саба үзәгенә. Бойлар Сабасында тагын бер ял паркы ачылды. Кыңгырау шыңы дәрескә дәшә, яңа уку елына старт бирелде. Барыбыз да сайлауларга Татарстан бердәм тавыш бирү көненә әзерләнә. Ә хәзер барсы хакында да тулырак. Бу көннәрдә районыбызның оешма, учреждение, предприятие, авыл җирлекләрендә 2024 елның 7 айлык эш нәтиҗәләрен барлау буенча халык җыеннары үтә. Шундый очрашуларның чираттагысы Шәмәрдән авыл мәдәният йортында булды. Шәмәрдәнлеләр очрашуга күмәкләп килгәннәр. Җирлек башлыгы Альберт Валиев Шәмәрдәндә һәм Мишәнбаш авылларында эшләнгән эшләр турында хисап тотты. Урамнарга асфальт юллар түшәү, урам утлары, ишек алларында балалар майданчыклары ясау, күп катлы йортларның подъездларын ремонтлау – булар иң актуаль тема. Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннахановның чыгышын залдагы халык игътибар белән тыңлады. Үзара аңлашуга корылган сөйләшү барышында район башлыгына сорауларда бирелде. Мәсәлән, гомер буе тимер юлда эшләп, лаеклы ялга чыккан Рафис абый сүз алып, иң элек район башлыгына Шәмәрдәнлеләр исеменнән башкарылган эшләр өчен рәхмәт җиткерде. Аннары Шәмәрдән үзәк шифаханәсенә табиб-хирург кирәк иде диеп үз сорауын әйтте. Җыеннарда күтәрелгән һәр мәсьәлә уңай шишелеш таба. Монда яңгыраганнары да озак көттермәс. Район хуҗалыкларында 20,396 гектарда игелгән бөртекле культураларны урып җыю санаулы гектарларда гына калып бара. Игенчеләр тир түгеп үстергән икмәкне югалтуларсыз җыеп алу өчен бар тырышлыкларын куеп эшлиләр. Җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бригадасында бөртеклеләрне урып җыюны төгәлләделәр. Һәм иң куанычлысы, һәр төр культурадан яхшы уңыш үстерүгә ирешкәннәр. Гөлшат Галиәкбарова сюжеты. Җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бригадасында бөртекле культураларны урып җыюны атна уртасында төгәлләделәр. Иң соңгы булып Әбигәнәй авылы янындагы басудан 200 гектарда игелгән язгы бодай суктырып алынды. Елдагыча быел да табигать сынаулары булды. Май аендагы салкын көннәр шактый озакка сузылып игенчеләрне борчуга салган иде. Барлык сынауларга карамастан хуҗалык басуларында мул уңыш үстерелгән. Сатыш бригадасы басуларыннан 1 гектардан уртача 30 центнерга якын уңыш җыйналган. Югары уңышның нигезе исә белгечләрнең төгәл исәп-хисабы агротехник чараларны вакытында җиренә җиткереп башкаруы. Иртә язны хәтерләсәк, уҗымнар авыррак тишелде бит инде, кемнәрдер бозды, кемнәрдер калдырды. Без арышларны, бодайларны без бузмаска дип килештек инде, бузмаска дип уйладык. Һәм мин ул фикерне дөрес тә килеп чыкты дип уйладым, чөнки арыш уҗымнар әйбәтләнеп китте ул. Аллаһка шөкер, арыш та булды, саламлы да булдык. Безнең уртача арпадан без 35 центнер уңыш җыеп алдык. Арыштан 27,5 центнер, көзге бодайдан 29,5 центнер, солыдан 27, язгы бодайдан 30-31 центнер уңыш җыеп алынды инде. Алып, амбарларга алып кайтып тутырылды. Без инде бүгенге көндә амбарларда ОВСлардан, КЗСлардан 2 сменада икмәк чистарту эшләре бара. Августның башларында бит инде куркыткан иде, яңгырлар явып, арышларны, көзге будайларны сушилкаларда киптерергә туры килде. Аларны киптереп, ОВСлардан, КЗСлардан калибровать итеп, саклау урыннарына салдык инде. Бүгенге көндә бу арпалар, солылар, язгы будайлар кондициягә килеп кайталар, 14 ярым, күп дигәндә 15 инде влажность. Буларны инде без сушилкаларда киптермибез. ОВСтан чыгартып, КЗСлардан чыгартып, саклау урыннарына салып барабыз. Язгы бодай суктыруда 2 класс Тукана комбайн эшләде. Комбайнчылары һәр үзләрен ышанычлы дип күрсәткән Александр Востриков һәм Данил Исмагыйлов. Кирип киттек 27 августта Кибәше нинде авылында бодайга. Шуннан башладык. Бүген төгәлләргә исәпләп торабыз инде, Алла бирсә. Комбайннар йөреп торса, исәпләр шулайрак.
Кыр кораблары бункерларын яңа ашлык белән тутырып, бер артлы басу буйлап үттеләр. Рифнур Әхтәмовның КАМАЗ машинасы килеп туктады. Комбайн бункерларыннан алтын бөртекләр аның әрҗәсенә куелдылар. Гомумән механизаторлар белән бер рәттән бу чор шоферлар өчен дә эшнең иң кызу вакыты. Бигәнәй авылындагы ындыр табагында басулардан кайткан ашлык чистартып саклауга куела. Урып җыю чорында елдагыча хуҗалыкка ярдәмгә лаеклы ялдагы өлкәннәр дә килгән. Алар басудан кайткан ашлыкны чистарту җайланмасы аша үткәреп саклауга куярга әзерлиләр. Гомер буе хезмәт белән яшәгән өлкәннәр урып җыю чорында ындыр табагында бер дә авырыксынмыйча эшлиләр. Күмәк хуҗалык идарәсе чакырган саен инде шушында үзебезнең коллектив белән һәрвакыт көзге язгы эшләрдә, убырк эшләрендә, бәрәңге сортировкаларында һәрвакыт булышырга чыгабыз. Безнең менә быел амбарда машинистыбыз Закиев Хаким, Гыниятова Илмира, Маннанова Гөлсинә һәм яңадан безнең абиттан соң инде яңа пенсионерлар коллективы эшли. Сибгатова Халисә, Нуруллина Гөлүсә, Гаянова Рузалия, Ахметшина Рузалияләр. Без һәрвакыт инде шушында колхоз идарәсе чакыру буенча булышабыз. Балачакта мәктәптә үк язгы җәйге каникул вакытларында, убырк вакытларында хуҗалыкка булыша торган идек. Аннан соң инде эшләгән вакытта төнге сменаларга чыктык. Һәрвакыт убырк вакытында. Менә хәзер инде пенсиягә чыккач тагын яңадан шушы үзебезнең күмәк хуҗалыкка булышырга чыгып калыйбыз инде. Башта компанияда эшләдем, хәзер менә шунда шушы өйдә пенсиягә чыккачында. Пенсиягә чыкканчы шунда булдым, пенсиягә чыккачында менә хәзер шунда. Бертөкле культураларны җыеп алу белән басу кырларда эш төгәлләнмәяле. Бу көннәрдә сатыш бригадасы басуларында салам җыйнала. Күкрәп үскән кукуруз да үз ишаратын көтә. Киләсе ел уңышына нигез күздән үк салынганын онытмыйча, туфрак эшкәртү эшләре дә дәвам итә. Сентябрь ае дәвамында да әле кырларда, ындыр табакларында хезмәт гөрелтесе тынмаячак. Безнең көзге чәчүләр тәмамланды. Без 180 гектарда арыш чәчтек һәм 220 гектарда көзге будай чәчтек. Тишел эшләре Аллага шөкер әйбәт кенә тигез тишелеп киләләр. Җир эшкәртүләр, кукурузларны җыеп алулар, силос салулар көтелә һәм инде әйбәтрәк басулардан 3нче укус синажларда җыеп аласы бар. Жаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бригадасы игенчеләре һәр эшне вакытында сыйфатлы итеп башкаралар. Һәм бу көннәрдә игенчелек тармагында урып җыю эшләрен төгәлләү белән бер үк вакытта киләсе ел уңышына ышанычлы, ныклы нигез салу төп бурыч булып тора. Татарстан Республикасы көнен Саба халкы да күтәренке кәеф күңелле вакыйгалар белән каршы алды. Кичке якта райондашларыбыз үзәк мәйданга җыелды. Бәйрәмнең мәртәбәле кунакларын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов озатып йөрде. Гармон моңнары бәйрәмгә ерактан ук дәшә. Милли колоритка байытылган үзәк урам гөрләп тора. Туган якны өйрәнү музеендагы иң кызыклы экспонатлар, мәдәният бүлеге тарафыннан тупланган гармоннар күргәзмәсе битараф калдыра алмый. Савыт сабак, калфак, футболка бизәү, браслет, абадок, алка, магнит картина, таш сыбызгы ясау буенча мастер-класслар янында да җыелган халыктан чират барлыкка килгән. Кешеләр матур киемнәрен киеп, тантана үткәрелгән мәйданнарга чыга. Туганнары, дуслары белән күрешәләр, бер-берсен котлыйлар. Шулай да бәйрәмнең төп вакыйгасы ул Әбрәр Каримуллин исемендәге үзәк китапханә янында Габдулла Тукай паркын ачу иде. Кызыл тасмалар янында җитәкчеләрне үзе иҗат иткән шигырен сөйләп 7 яшьлек Әминә Мусина сәламләде. Бүген мин китапханәгә кердем. Шунда мин яфмадагы Тукайны күрдем. Төшегезен һай, шагыйрьнең яфмасын, ул да җәйне күрми калмасын. Яңа ял паркының аналогы Мәскәүдә генә бар. Биредә вакытны төрле китап укып, үз-үзең белән гармониядә уздырырга мөмкин. Аның үзенчәлеге дә шунда. Китапханә тарафыннан уздырылучы җәйге чараларның кайберләре хәзер монда үтәчәк. Көн туса бәйрәм, Аллаһка шөкер, бүген тагын тарих битләренә уелып язып кала торган көннәрнең берсе, чөнки безнең әле узган ел гына федераль программа буенча өр яңадан капиталь ремонтланып ачылган китапханәбез
артында элеккеге райкомның Алма бакчасы дип әйтик инде халык телендә. Менә шушы райком бакчасында Тукай парк дип аталган яңа парк ачылды. Бу китап җәйге китапханә дип атала инде безнең. Җәйге китапханә, чөнки китапханәчеләр хәзер китапханәдә генә утырып эш бармый бит инде. Яңа заман таләпләренә туры китереп, заманча эшлиләр, балалар белән һәм эшләргә тиеш талар менә шушындый пространстволарда. Күрәсез, төрле язучыларның цитатлары, төрле язучыларның шигырьләре язылган вывескалар, такталар бөтенесе дә монда бар, интерактив такталар бар. Һәм инде нинди генә һава торышына булуга карамастан, ул җәй икән, яңгырлы көнме, кояшмы, монда саклану чаралары бар. Шушында балалар белән җәй әйләнәсе чара үткәрергә менә дигән парк булды. Бәйрәм сценарийы сөекле Тукайыбызның иҗатына, аның әсәрләренә нигезләнеп төзелгән. Китапханә район мәдәният йорты коллективы гадәттәгечә тамашачыны башкару усталыгы белән җәлеп итте. Тукай язмышына ихтирамын чагылдырды. Аерылабыз ахрысы. Гомер буе зәрлекләде мине шул сүз. Аерылу. Әрем эшләре бар шул сүздә. Инде халкымның жан җылысына, аның яратуына ирешкән дә идем бит. Тагын аерылырга туры килә. Ничә яшьтә Тукай дигәндә, син ялгышма халкым, ялгышма. Ничә гасыр моңга сагышка, ничә гасыр синең язмышка. Ничә яшьтә Тукай дигәндә, татар телем әйтер җавапны. Хак Тәгалә мине өммәтнең җаны белән бергә яралтты. Паркның төзелеш эшләрен Казан шәһәре оешмасы алып барган. Тантанада аның җитәкчесе дә катнашты. Ежегодно в республике реализуется программа «Комфортная городская среда». В рамках этой программы более 60 объектов по республике получают такой красивый облик. Выделяются колоссальные деньги, более 3 миллиардов рублей на реализацию. И Сабинский район в числе первых районов, который вовремя сдают эти все объекты. И получился у вас такой шикарный парк, можно сказать, библиотека, да, посвященный Тукаю. Тукай Сабаның үзәк урамына кайтты. Ул хәзер халыкны әдәбияткә, шигърият дөньясына дәшеп торыр. Районның үзәгендә безнең иң узын урам Абдулла Тукай урамы. Һәм инде Худай бергән, шул урамда безнең элеккеге райком бинасында бүгенге көндә китапханә. Һәм инде аның артында булган җирлектә без шушындый дәүләт программасы нигезендә Тукай паркы дөньяга килде. Бөтен халык Абдулла Тукайны ярата. Инде Саба районын яратуы ул безнең берничә ел рәттән татар китаплары арасында, китап укучылар арасында беренчелекне тота. Күрәсең, шушы Тукай белән бәйле. Һәм инде моннан соң да шулай Тукайны без яратабыз. Балаларыбыз аны танысын өчен, яратсын өчен инде бу паркта шушы Тукай белән бәйле бөтен иҗадилар һәм язмалар. Инде монда кайда гына карама, хәрефме, китапханә белән бәйле. Бөтен уңайлык җәйге китапханә бу. Монда саф һавада китап укырга, ниндидер мастер-класслар уздырырга һәм инде төрле һөнәрләр булдырырга бергә шушында фикерләшеп, матур итеп, көнне уздырып, һәм инде нәтиҗәле итеп уздырырга. Зур сәхнәдә исә айрым райондашларыбызга дәүләт бүләкләре рәхмәт хатлары тапшырылды. Иң элек республикада физик культураны һәм спортны үстерүгә керткән өлеше өчен Олимп спорт мәктәбенең фигурлы шуу буенча тренер-укытучысы Анна Романовага Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Республиканың төзелеш тармагын үстерүгә өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татавтодор акционерлык җәмгыятенең Саба филиалы директоры урынбасары
Илшат Хисамов Татарстан Республикасының атказанган төзүчесе дигән мактаулы исемгә лаек булды. Актив иҗтимагый хезмәте һәм һөнәри эшчәнлектәге казанышлары өчен Улы Кибәче урта мәктәбенең математика укытучысы, Саба районының 2461 номерлы участок сайлау комиссиясе рәисе Рәсимә Габделхаевага Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәте белдерелде. Берничә райондашыбыз Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хатына, муниципаль берәмлекләр советының Саба муниципаль районының мактау грамотасына ия булды. Бүгенге көндә күп кенә якташларыбыз белән бер рәттән райондашыбыз Түбән Утар авылы егете Фәхреддинов Илгиз Ильяс улы махсус хәрби операциядә ил алдындагы бурычын үтәй. Командиры тарафыннан имзаланып, район хакимиятенә юлланган рәхмәт хатында Илгизнең үзен батырларча һәм лаеклы тотуы билгеләп үтелгән иде. Чарада Илгизнең гаиләсе, әтисе Ильяс, әнисе Зөлфия, тормыш иптәше Эльвира катнаштылар. Фәхреддиновлар гаиләсе Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Тагын 4 райондашыбыз район башлыгының рәхмәт хатын кабул итеп алды. Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе тарафыннан үткәрелгән бар гаилә белән сайлауларга видеороликлар конкурсында җиңгән өчен Байлар Сабасыннан Нурисамовлар гаиләсе Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясенең дипломы белән бүләкләнде. Чәчәкле Саба 2024 бәйгесендә төрле номинациядә җиңүчеләр дә сәхнәгә күтәрелде. Бәйрәм концертының махсус кунагы Мөнир Рахмаев үзешчән башкаручылар һәм башкалар халыкка яхшы кәеф бүләк итте. Яңа уку елына старт бирелде. 2 сентябрьдә мәктәпләрдә белем бәйрәмнәре узды. Җәй дәвамында сагынышкан классташ кыз-малайлар янә парталар артында очрашты. Быел районыбыз мәктәпләрендә 4170 укучы белем алачак. Шуларның 416-сы 1нче сыйныфка килде. Аларга 665 педагогик хезмәткәр белем бирәчәк. Саба гимназиясында, Сәләтле балалар мәктәбендә, аграр көллиятта узган бәйрәмнәрдән алдагы сюжетлар. 3 ай ял иткән Саба гимназиясе бүген кабат балалар шау-шуына күмелде. Укучылар тагы да җитдиләнеп, бер сыйныфка үсеп яраткан мәктәпләрендә белем алуларын дәвам итәчәк. Гимназия өчен бу ел икеләтә истәлекле. Белем йорты үзенең 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Быел яңа уку елы 2024-2025 ел безнең гимназиябез өчен бик шатлыклы ел, чөнки бу ел бездә 100 еллык юбилей гимназиябезнең Саба урта мәктәбенең. Гимназиябызга 1050 бала укырга керә. Бу үзе бер сөенеч, балаларыбызның күп булуы. Һәм инде яңа уку елында безнең яшь кадрлар белән баетылдык быел. Ансы икенче сөенеч. Һәм яңа уку елында без барысына да уңышлар телибез. Укуларында җиңеллекләр, бүтән экзаменнарын тормышка ашырсалар иде, һәм инде яхшы билгеләрне генә биреп, уңышлы уку еллары булып безне сөендереп торсыннар иде. Хәтер күргәзмәсен әти-әниләр белән берлектә матур итеп эшләргә язсын безгә. Бәйрәм линейкасы укучыларның җыр биюләре, мәктәп директоры килгән кунаклар чыгышлары белән үрелеп барды. Белем бәйрәме яңа уку ел башлану белән чын күңелдән котлыйм. Әти-әни булсак та, укытучы, укучы булсак та, белем бәйрәме һәрберебез өчен дә мөһим һәм истәлекле көн. Чөнки кемдеген алсак та, беренче укытучы, классташлар, мәктәптәге дуслар, беренче коңгырау чыңлавы ул безнең иң истәлекле көннәрнең берсе. Ә бүгенге бәйрәм безнең Саба гимназиясе өчен аеруча истәлекле. Чөнки гимназиядә быел 100-нче тапкыр беренче коңгырау чыңлый. Һәм 100-нче тапкыр без беренче класс укучыларын үзебезгә кабул итеп алабыз. Инде менә 100 ел буена меңнәрчә балаларга гимназия белем һәм тәрбия биреп, әлеге укучылар безнең илебездә, республикабызда, районыбызда төрле һөнәрияләр булып, халыкка хезмәт итәләр. Мин уйлыйм, менә бу елгы бу уку елында укучылар даган матур итеп, ныклы белем алып, тиешле тәрбия алып, лаеклы гражданнар булып үсеп чыгарлар дип. Аларга чын күңелдән эчкерсез белем һәм тәрбия биргәнегез өчен менә безнең арада ветеран педагогларыбыз да бар. Барлык педагогик коллективка шушы нәтиҗәләргә ирешкән өчен чын күңелдән үзем шушы гимназияның сыгарылыш укучысы буларак та 2004 елда чын күңелдән 90 градуслы поклон белән рәхмәт әйтәм сезгә. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле педагоглар. Әле без укучының тәрбиясенең эшен дөрес бәяләп тә бетермибездер. Бу өлкәдә безгә зур эшләр эшләргә кирәк. Шулай булса да
Biz bilamiz, magarib sistemasi o'qituvchi tarbiyasi kun sayin, har doim kun qadag'indagi bu masala alarning ishsiz ishi, u ish bo'lmasa bizning elimizning kelajagi albatta yo'q. Balalar sizni qutlaysam kela bugungi bayram bilan. Chunki maktabda o'qigan yillar ul eng ko'ngilli. Mana uyingizga qaytqach, abilardan, boboylardan, atilaringizdan, anilaringizdan so'rag'iz ali. Sizga maktabda rahat yeymi deb. Ular sizga har vaqtda da ayyir yashaklar. Chunki eng ko'ngilli vaqt shunda. 1-sinfdan olib 11-sinfga qadar rahatlanib o'qig'iz, bilim olig'iz. O'qituvchilardan narsaga aylanib bo'lar, butinisini o'rganigiz. Bir vaqtda da irinmagiz. Ertaga ishlarmani deb qoldirmagiz. Bugun ham hozir yasharga kerak. Bugun ham hozir o'qirga kerak. Ham eng muhimi, anilarni, atilarni yoratirga kerak. Abilarni, boboylarni ehtirom etirga kerak. O'qituvchilar, ular yuqori darajadagi ehtiromga loyiqli kishilar, shunga ko'ra ular endi sizning uchun gil o'rnak bo'lib turarlar. Rayon prokurori Rail Shaymardanov da o'zining izgi tilaklarini yetkirdi. Soban munisipal rayoni boshlig'i atilari harbiy operatsiyada bo'lgan o'quvchilarga maxsus bo'lak hozirlagan. U sport kiyimlari edi. Bu bo'laklarni bayram borishida gimnaziyada bilim olashaq o'quvchilarga da tantanali shortlarda topshirdilar. Rayon boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Marat Karimov rayon yetakchiligi ismidan aligi bolalarga o'quvlarida o'ngishlar tilab, atilarining so'g'ishgan burishlarini o'taganlari uchun teran rahmatini bildirdi. Shulay joyga shirda volontyor bo'larak qatnashgan gumanitar yordam to'plovda yordam etgan o'quvchilar rahmat xotlari bilan bo'laklandi. Bilim bayramini o'zlarining sho'shi maktabga borliq umrlarini bergan veteran o'qituvchilar Doniya Shihapova ham Fiziya Shayxiddinovalar chaqiruvli edi. Ular 1-sinfga o'qirga kiruvchi sobilarga ham ularning o'qituvchilarina bilim ilin oshib kirish uchun simvolik ochqishlar topshirdi. Gimnaziyaga bu o'quv yilida 130 bola 1-sinfga keldi. Biz maktabga keldik, bizning ishlagan maktabimizga yoratib keldik, sog'inib keldik bizani, ham bolalarni bek yoratamiz. 1-klasslarga o'qira kirishlarni, ham barliq o'quvchilarni, o'qituvchilarni, maktab kollektivini barasida bugungi 1-zvonok bayrami, bilim bayrami bilan shuni ko'ngildan qutlayman. Ularga kelajakda zo'r o'qishlar tilab qolaman. Bilim ilmi sayohatda bormish, tolmish ishlarga nasib bo'lsin. Ijodiy o'qishlar ularga. Mana o'zingiz necha yil xizmat qildingiz shusha Men bu maktabda 41 yil xizmat qildim. 27 yıl zam direktörü, direktör o'rinbosari bo'lib ishladim endi. Bu maktab benim uchun eng qadrlisi, eng muhimi, eng haybati, eng sog'indirgani, eng ko'ngillisi. Kollektiv bek zo'r edi, bolalar 1000 edi. Ular bek turishlar bo'ldilar endi. Boshda o'ngishligina maktabni tamomladilar. Ko'pisi yetakchi postlarda ishlaylar, ham haybatgina o'rnashib, o'rinlarda ishlaylar. Men bek qanoat ham bek shod ularni shodligim bilan ishlashganda ham maktabdan uyga da kelganlarimda ular qadrlagan. Ularga endi shulay yo'q xizmatlarida zo'r o'ngishlar, salomatlik tilab qolaman. Barliq xalqqa, bolalarga xayrli kun, xayrli soatga, ota-onalarni, o'qituvchilarni, bolalarni bütün içinde bulunduğu bilim kuni bilan qutlayman. Ularga salomatlik, esenlik, o'ngishlar tilayman. Men bu maktabni bugun bu maktabga uloqda Sabaorda maktabida kelganimga 60 yil. Şunun 40 yılını o'qitdim. Allohga shukr, hajr loyiqli yo'lda. Bolalarga ne tilaklarim var? İşen sağ okusunlar, hizmetini yaratsınlar, tuğan ilmi yaratsınlar, tuğan dilini yaratsınlar, ota-analarına şefkatli, mehribanlı bulsunlar. Okuşularımız bir geyvet buldu, hürmetliler, bilerler, halini bilerler. Bütünüsüne de, bütün balalarga, ota-analarga cimboliye, ota-analarga sabırlık, tırışlık, o'ngishlar diling. Esen sağ bu yılı bilen barısında. Rahmat. Mana sizni ko'zlikdan maktab o'zgarganmi Fiziya Qurbonovna? Nişikkine biz bu mektebini düzüşülerde, eski mektepten bu mektepte düştük de birinci yıllarda dokta sürtken çakta soğuktan dokta şüpretlerimiz otadırıyı, üstümüzde palto, kışkı palto ayaktaydı idi. Hazır sıklanıp duymaslık mektep, şunu duymadık, bütün şartlar var. İnsan sağ işlesinler, insan sağ okusunlar buna. Selamet bulsunlar, duruş bulsunlar, hizmetini silsinler, bəxtli bulsunlar. Hem eng dulqinlandırgıcı ol albatta birinchi qing'irauvchiga. Birinchilarini da ulkan sinflarni da ol birinchi darslarga dashdi. Bilim учреждениесында 9-sinfda 81, 11da 21 o'quvchi, barlig'i 1050 bola bilim olularini davom etashak.
2 сентябрь иртәсе Байлар Сабасындагы Сәләтле балалар мәктәбе каршындагы майданга укучылар, укытучылар, әти-әниләр җыелган. Яңа уку елына чакырып Россия һәм Татарстан Республикасы гимннары яңгырый. Һәркемнең йөзе шат. Кояш нурлары да җәйнең иң эссе көнендәге кебек кыздыра бүген. Көчле алкышлар белән майданга 1нче сыйныф укучылары үзләренең 1нче укытучылары Сәүбанова Рамилә Фәрхәт кызы белән уртага узалар. Алар тәүге тапкыр ятлаган шигырьләрен сөйләп сөендерәләр. Хәрефләр өйрәнербез дә сүзләр төзү уйнарбыз. Заргып киткән мәктәптән бер кашандагын туймабыз. Мәктәп директоры Ләйлә Мәсхүд кызы Мөбарәкшина исә бәйрәмгә килгән һәркемгә матур теләкләрен, Татарстан Республикасы Салым инспекциясе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннехановның котлавын җиткерде. Аннары сүз район башлыгы Рәис Нургалиевичка бирелде. Минем әйтәсем килә, беренчедән үзебезнең дәүләтебезгә бик зур рәхмәтле. Елдан-ел уңайлыклар, җиһазлыклар, һәм инде менә ремонтлар эшләү, яңа биналар төзү, күргәнчә бөтен Россия Федерация буенча республикада бу эш башланды һәм Россия Федерациясында да кабул итеп бу зур эшләр эшләнеп барыла. Безнең районыбызда инде ул күптәннән мин моның буенча әйтәсем килә, бөтен предприятие учреждениеларга өстәмә табыш районда булдырган нигезендә без үзебезнең хыялларыбызны тормышка ашырып барабыз. Укытучыга кадәр әйбер юк, хөрмәтләү, дөрестән дә безнең бүгенге көндәге яңалыклар, бу интерактивныйлар һәм инде бүтән төрле яңалыкларыбыз бик күп, но лекне онытырга ярамый, элекләрне инде бүгенге көндә үзләштереп, шушы балаларыбызга белем бирү һәм инде баш бии белән уйлау, теге күп әйбер безнең хәзер интернетка күчеп барабыз, үзебезнең фикерләү һәм инде уйлау көндән-көн кимеп бара. Шуның өчен аны кимәс өчен без дөрес фикердә булып, шушы балаларыбызны үзләренең фикерләүләре һәм инде яңалыкка омтылуларын булдырырга иде. 11-нче сыйныф укучылары 1нче сыйныф укучыларына киләчәк самолетлары тапшырдылар. Анда язылган изге матур сүзләрне укучы балалар 1нче дәрестә үк укый алачак. Рәис Миннеханов һәм Андрей Никиташин 1нче сыйныф укучыларына уку кирәк-яраклары һәм портфельләр өләштеләр. Бу бүләкләрне алу укучыларның үзләренә дә бик ошады. Яңа уку елы башлануын хәбәр итеп, кыңгырау челтерәде. 1нче сыйныф укучысы Сафина Байтурина белән ОВЖ фәне буенча Бөтен Россия Олимпиадасының региональ этабы призеры Ильсаф Бахауиев майдан әйләнделәр. Чакыра, тагын чакыра, кыңгырау классларга. Бүгеннән белем көненнән уку елын башларга. Яңа уку елын һәркем зарыгып көтте. Укучылар да, укытучылар да, әти-әниләр дә. Безнең кызыбыз бу яхшы мәктәптә укый. Мин үзем беренчегә эләгәм кызымның бәйрәменә. 1нче класска барганда эләгәлмәдем эшем буенча. Менә 2нче классына килдем, 2нче классның сентябрына килдем. Без бик шат шушы одаренный мәктәптә уку белән балабызның менә хәзер ул 2нче класска бара инде. Безгә барсы да ошый, белем бәйрәме белән сезне барыгызны да. Укытучыларга уңышлар, сабырлык, түземлек. Яхшы, алар строгий да булсыннар, белемне дә яхшы бирсеннәр, сабырлык аларга Алла ярдәм бирсен. Уңышлар. Сабадагы Сәләтле балалар мәктәбе быел 217 балага белем бирәчәк.
Бәйрәм иртәсе Соба аграр көллияте. Билгеләнгән вакытка төрле районнардан студентлар килгән. Аларны укытучылары һәм группа җитәкчеләре каршы ала. Кулларда чәчәк букетлары. Нәкъ җырдагыча. Бәхет шушы инде ул. Нәтәсул бәхет әйтегезче, кемнәр ничек күрә ул бәхетне? Бәхет бит ул булмаган, туган нигезең булса, бәхет бит ул кайтып керер, җылы өең булса, бәхет бит ул сау-сәламә, әти-әниең булса, сине аңлый торган яратканың, сөйгән ярың булса, бәхет бит ул балаларың, оныкларың белән гаиләң тулы булса. Көллиятта булган тантаналы җыелыш әнә шулай студентларның күңел түреннән чыккан җырлары белән үрелеп барды. Иң элек студентларны һәм барлык килгән кунакларны Татарстан Республикасының Салым инспекциясе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миннехановның котлавы белән таныштырды. Аннары сүз Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка бирелде. Сезне бөтенегезне тәбриклим белем көне белән. Гел укырга кирәк, яңалыкка омтылырга кирәк. Ансыз беренче тә була алмый. Инде безнең республикабызда белем алырга һәм һөнәрлеккә өйрәнергә дәүләтебез бик күп булышлык күрсәтә. Биналарны булдыру, җиһазландыру. Без нидер һөнәрлеккә белемне булдырмасак, безнең киләчәгебез юк. Киләчәгебез сез. Минем әйтәсем килә, сез белем алудан башка бик күп һөнәрлектә бүгенге көндә уже хезмәт итәсез һәм уңышлы эшлисез. Һөнәр нидерне булдыру, ул уже нидер байлык. Шуның өчен киләчәктә нинди тормышта, нинди хыялларыбыз бар, бөтен тормышта булсын. Берегезне-берегез хөрмәтләп, әти-әниләрне беренчедән хөрмәтләп, әти-әниләр сезгә бик зур рәхмәт. Шу балаларны дөньяга китереп тәрбия бирү һәм инде белем бирү. Инде көллиятта хезмәт куючыларга, аерымаларга рәхмәт. Шу балалар белән аларга һөнәрлеккә өйрәтү, укыту һәм инде тәрбияләү бергә булганда бөтенесе дә була. Соба аграр көллиятының даны ул еракларга таралган. Алдагы елларда без укырга бирегә республиканың төрле районнарыннан киләләр дип сөйләгән булсак, хәзер инде көллиятның географиясе киңәйде. Күрше республикалардан һәм өлкәләрдән дә килеп укучылар бар. Биредә студентлар 12 төрле һөнәргә өйрәнәләр. Шунысы куанычлы, күпчелек студентлар укуларын эш белән бергә үреп алып бара. Сіз бір қошандағын барған жеріңізде нашар деген исемні алып айтқаныңыз жоқ. Қойдаған эшләсәгез деген бары тек сіздің ортаңыздан мақтау сүзләре, грамоталар һәм инде бүләкләре кайта. Бу сезнең киләчәк тормышыгыз, әмма шушы оборот белән тормышка кирип китсәгез, инде сезнең тормышыгыз да һәрвакыт да матур булачак. Аннары шушы көллиятта укучыларны тәбрикләргә һәм бүләкләргә җәй буе эшләгән коллективларыннан җитәкчеләр килеп сүз алды. Киләчәдән шәхси эшмәкәр Самат Галиев, Цинк Соба оешмасы җитәкчесе Илшат Хуҗин, Туганъяк җәмгыяте җитәкчесе Фәргать Сәүбанов, Татмит Аградан Николай Горбунов һәм тагын 10-га якын җитәкче студентларга 1000 рәхмәтләрен әйтеп, акчалата бүләкләр тапшырдылар. Көллият дирекциясе, аның педагогик коллективы укучыларга ныклы белем һәм тәрбия бирү белән бергә аларга эстетик тәрбия, әдәбият, мәдәният, сәнгать буенча да дәресләр бирә. Әнә шуңа күрә дә биредә укучылар чын инженер, тәмле итеп пешерүче, бухгалтер һөнәрләрен үзләштерәләр икән. Алар сәхнәдә нәфис сүз осталары, шәп биючеләр, оста җырчылар да. Яратамын дидin, гомерлеккә сидin, ышандым шул назлы сүзеңә. Күңелемдә язылар, гөлем чәчәк атар, язмышыбыз бәйләнсен бергә. Яннарымнан китмә, мине ятим итмә, очрашу
Быел көллияткә 109 студент килде. Йөзләр балкый, күзләрдә нур, йөрәкләрдә дәрт. Республикабыз һәм илебез киләчәге шушы студентлар кулында. Яңа өмет, яңа планнар тормышка ашсын. Яңа уку елында уңышлар сезгә, кадерле дуслар. 8 сентябрьдә Татарстан Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар узачак. 50 депутат партия исемлекләре, тагын 50-се бер мандатлы сайлау округлары буенча сайланачак. Үзәк сайлау комиссиясе 5 сәяси партияның исемлекләрен теркәде. Яңа кешеләр ЛДПР, Россия Либераль-демократик партиясы, Гадел Россия патриотлар дөрестлек өчен, Бердәм Россия, КПРФ, Россия Федерациясы коммунистлар партиясы. 100 депутат мандатына барлыгы 397 кандидат дәгъва кыла. Татарстан Республика парламентына депутатлар сайлауга әзерлек кысаларында 25тән артык мәгълүмати проект тормышка ашырыла. Татарстан бердәм тавыш бирү көненә әзерләнә. 2760 участок сайлау комиссиясе эшли башлады. Булар белән бер рәттән сайлаучыларга тавыш бирү турында мәгълүмат җиткерү эше дә алып барыла. Сайлау көне якынлашканда без участокларының комиссия әгъзалары белән аралаштык. Сюжетыбыз 2469 номерлы сайлау участогы әгъзасы Дамира Зарипова хакында булыр. Сайлау комиссиясында гадәттә без ышанган гади кешеләр, укытучылар, табиблар һәм башка һөнәр ияләре була. Дамира апаның сайлау комиссиясында эшли башлаганына 25 ел. Бу гомер эчендә берничә буын сайлаучы алмашынырга өлгергән. Илдә күп төрле үзгәреш, алга китешләр булды. Мин шушы җирлектәге Иләбәр авылына 1986 елда Аша педагогия училищесын тәмамлап, яшь белгеч булып эшкә кайттым. Шуннан кайтканнан бирле инде мин халык белән, авыл балалары белән, авыл кешесе белән, әти-әниләр белән эшләү тәҗрибәсе тупладым. Менә сайлауга килгәндә безнең сайлауда эшләвем минем 1995 елдан башланды. Ул вакытта мине шушы җирлектә агитатор итеп куйдылар. Измә сайлау участогы иде ул вакытта. Шушы җирлектә мин агитатор эшен башкардым. Халыкка сайлау турында мәгълүматлар биреп, кандидатлар турында, депутатлар турында мәгълүматлар биреп бирдек. Ул вакытта әле безнең халык безнең авызга карап тора иде. Без әйбәтләп язып, әзерләнеп, халыкка аңлатырга дип өйдән өйгә йөри торган идек. 2004 елдан инде мине шушы Иләбәр авылында сайлау участогы төзелде дә, мине шуның сайлау участогының председателе итеп куйдылар. 2004 елдан 2018 елга хәтле мин шунда председатель вазифасын башкардым. Авыл халкы белән без бик килешеп эшләдек. Халык безне аңлады. Сайлауларда бик актив катнаштылар. Инде 2018 елдан соң мин хәзер сайлау комиссиясендә эшлим. Сәяси вакыйга үзәгендә кайнаучыларның сайлауга кадәр аннан соң да эше күп һәм җаваплы. Йөкләнгән вазифаны башкару яхшы белем дә таләп итә. Безнең Иләбәр 2469 сайлау участогында бүгенге көндә 5 кеше эшлибез. 2 кеше безнең яшьләр, өчебез инде озак еллар эшләгән өлкән кешеләр. Безнең эш тәҗрибәбез җитәрлек. Шуңа күрә без яшьләрне үзебезнең тәҗрибә белән эшләргә өйрәтәбез. Яшьләр инде безнең компьютер технологияларын үзләренең җитезлекләре белән эшебезне җиңелдән алып барырга ярдәм итәләр. Сайлау якынлашкан көннәрдә без хуҗалыкларга йөреп, аларга әзер буклетлар өләшәбез, чакыру кагазлар бирәбез. Хәзерге вакытта инде безнең элекке белән чагыштырганда эшләү бик җиңел. Элек инде без кулдан кара каләмнәр белән язып, плакатлар элеп йөрсәк, хәзер инде әзер плакатлар кайта безгә, әзер буклетлар кайта. Аннан соң халык бит инде аңлы, телевидение, компьютер, телефоннардан укып беләләр кандидатлар, депутатлар турында. Шуңа күрә бүгенге эшебез безнең җиңелрәк ул яктан. Хуҗалыкларга йөргәндә инде олырак кешеләр әгәр дә сорасалар бездән, без инде аңлатып бирәбез сайлауның тәртибе турында. Булай инде
сайлауның участогын, телефон номерларын, сәгать эшләү вакытларын без аларга әйтеп үтәбез инде, аңлатабыз. Сайлау көнне без иртәдән участокка киләбез. 1 сәгать алдан участокка килеп, эш урынын яңадан бер кат тәртипләбез, бюллетеннәрне тәртипләп куябыз һәм сайлаучыларны ачык йөз, тәмле сүз белән каршылап, аңламаганнарын аңлатып, сайлатып җибәрәбез. Көне буе без шулай халык белән сайлатып утырабыз, ә инде кич җиткәч, сәгать 8-дә бюллетеннәрне бушатып, аларны һәрбер партияны, һәрбер кандидатны аерып саныйбыз, махсус әзерләнгән конвертларга тутырабыз. Һәм инде үзәк сайлау комиссиясенә кирәкле документларын язып җибәрәбез. Сайлау комиссиясе моңа кадәр бик төгәл эшләде эшен. Бернинди закон бозулар булмады. Бу сайлауны дагы шулай тәртип белән эшләп чыгарбыз дип ышанып калабыз. Сайлау комиссиясе әгъзалары актив гражданлык позициясе булган кешеләр. Эш барышында алар тавыш бирүнең үтә күренмәле булуын, барлык процедураларның үтәлешен күзәтәләр. Безнең Иләбар халкы инде бик актив халык, сайлауларга теләп киләләр. Һәрберсе үзенең менә шушы сайлауның мөһим икәнлеген белеп инде үзенең тавышын бирәләр инде. Безнең шушы сайлауда 385 кеше сайлаучы катнашачак. Шуларның икесе яшь сайлаучы буларак катнаша. Алар да инде үзләренең киләчәкләрен белдерделәр. Авыл халкы бик актив булгач, безгә дә эшләүе бик рәхәт. Шушы коллективта инде сайлау участогында дип әйтик инде. Мин 90-нчы еллардан бирле эшлим. Менә шушы эшләү дәверендә халыкны бик яратам. Алар өчен инде мин бик шат. Мин инде 90-нчы елны укып бетереп, шушында мәдәният өлкәсенә эшкә кайттым һәм шул елдан бирле сайлауда катнашам. Башта агитатор булып йөрдем. Аннары озак еллар комиссия члены булып, сайлауларны бергәләп, үзебезнең хезмәттәшләребез белән алып барабыз. Бу сайлау барыбыз өчен дә бик мөһим. Чөнки без үзебезнең киләчәгебезне депутатларыбызның кулына тапшырачакбыз бит инде. Шуңа күрә лаеклы партиядан лаеклы депутатларны сайларбыз дип ышанам һәм үземнең сайлаучыларымны да шушы сайлауга чакырып калам. Сайлауларда актив катнашыйк. Иләбәр авылы халкы сайлауларны зур бәйрәм итеп кабул итә. Тәслимә Пасиражиева әнисенең тавыш биргәнендә хәтерендә саклый. Бала чакта аларның җитди рәвештә сайлавына кызыгып карый идек ди. Сез инде бик актив сайлаучы, күп балалар үстергән апа бит инде безнең хөрмәтле авылыбызның абыстайы. Сезне сайлауларда көтеп калабыз. Ел сайын барабыз. Без инде бик сөйүнүп барабыз сайлауларга. Белектен шундый күңелле бит инде ул сайлауга барулар. Шуларны искә төшерә барабыз. Бер елны да калган, юк Аллага шөкер. Быел да барга язсын. Елларыбызның тынычлыклары өчен, илләребезнең иминлекләре өчен булсын, я Рабби бер Алла. Сугышлар тукталып, балаларыбыз исән-сау кайтып, илләребезгә хезмәт итсеннәр. Шуңа дип тә барам. Инде шушы сайланган бәндәләребез дип куйым инде шушы илебезгә хезмәт итә торган саф, дөрес кешеләр булсыннар дип инде. Без төрле, ләкин безне илдә сайлаулар ачык һәм легитим булсын өчен дигән максат берләштерә. Татарстан Дәүләт Советына депутатлар сайлау 8 сентябрьдә була. Барлык сайлау участоклары да иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген сезгә җиткерергә тиешле районыбыз яңалыклары менә шулар иде. 8 сентябрь якшәмбе көнне барыгызны да тавыш бирергә чакырабыз. Илебезнең киләчәген бергә сайлыйк. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз.